киләләр. Hicret итәбез. Халыкара театр көнендә Нур театры тамашачыларга яңа спектакль тәкъдим итте. Нәқи Сәнбәтнең Хижрет пьесасы буенча куелган спектакльне премьера алдыннан карарга күп кенә тамашачылар җыелды. Спектакль Башкортстан Республикасының 100 еллыгына багышланган. Мин бит сине хисни ишар булды. Ганитин мулла улам. Тукай авыныкы 20 гасыр башында илебез тарихын кулачлаган вакыйгалар төп геройның тормышын астын өскә китерә. Әсәрдә шул шартларда кешенең яшәеше, яраклашуы, кеше күңеленең асылы турында сүз бара. Кызыллардан качып хиҗрәт кылган Гайнетдин мулла юлда гаиләсен, хезмәтчесен, бар мал-мөлкәтен җуя. Әхли ислам өчен хибә булды. Кайттым хәзрәт. Спектакльдән соң журналистлар, блогерлар, иҗтимагый оешмалар вәкилләре, дин әһелләре белән әңгәмә узды. Театр кунаклары спектакльгә карата үз фикер һәм теләкләрен җиткерде. Баракатта ошады. Һәрбер артист образга шул кадәр өстә кергән һәм рольләр шул кадәр уңышлы сайланган, һәрбер артистның мөмкинлеген күзәтеп дип аңладым. Софландырды күңелләрне спектакль. Бу кадәр көтмәгән идек. Спектакльне театрның баш режиссеры Байрас Ибрахимов сәхнәгә куйды. Репетицияләр барышында театр дин белән бәйле үзенчәлекләрне сәхнәдә дөрес чагылдырыр өчен Уфаның дин әһелләренә дә мөрәҗәгать иткән иде. Тагын да иманыбызны күтәрә алабыз икән. Менә шушы безнең милләт буларак, гомумән мөселман өммәте буларак шушы динебезне тагын да югары ноктага шушы театрыбыз аша күтәргәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Режиссер белән берлектә спектакль өстендә талантлы иҗади төркем эшләде. Килгән кунаклар аеруча рәссам Илшат Вилдановның эшен билгеләп үтте. Әйткәндә, яшь Петербург рәссамы чыгышы белән Башкортстанның Бүздәк районыннан. Әлеге спектакль аның Башкортстан театры белән беренче хезмәттәшлек тәҗрибәсе. Миңа бик нык ошады сәхнәнең художникның ничек эшләгәне, чөнки бу минимализм алымы миңа калса, монда шул кадәр эстетичны бар бөтен нәрсәдә. Ләкин шул ук вакытта менә сәхнәгә чыккач та менә бу ваклык, сафлык ниндидер. Сине шунда үзенә җәлеп итә дә. Спектакльнең төп героена авыр сынаулар аша үтәргә туры килә. Шундый шартларда ул кешелек сыйфатларын саклап кала алырмы? Бу сорауга җавапны тамашачы үзе табар. Хижрәт спектаклен 26 апрельдә күреп булачак. Рәхим итегез. Гөлназ Хизбуллина, Илдар Еникеев, Нур театры.